Яңа 2021 ел бу галәм буйлап атлый башлады дуслар. Һәммәгезне дә яңа еллар белән. Әминә Кирюшкина авылында гомер кичерүче Ахмировлар гаиләсендә яңа ел тантанасы гына түгел, тагын бер гүзәл бәйрәмне каршылыйлар. Ул да булса, якташыбыз Румия Махмуд кызы Ахмировага 60 яшь тулу көнен. Махсус аңа дип якыннары бәйрәм иртәсе хәзерләгәннәр. Беренчеләрдән булып, үзләренең җылы теләкләрен кызы Гөлгенә, кияве Рамил, оныклары Айрат һәм Амина, кодасы белән җиткерәләр. Бу галәмдә миллионлаган кешеләр арасында да мин үземне бәхетлеләрнең берсе дип саныйм. Чөнки миңа Аллага шөкер иң аңлаучан, иң назлы, әллә нинди сихри тылсымга ия, җылы күңелле ана бүләк ителгән күпләрдән. Йокысыз төннәрне күп күрергә туры килгәндер аңа минем аркылы. Ләкин барысында ул оныткан кебек яши. Мең рәхмәт сиңа, газизым. Бүген туган көнеңдә сиңа рәхмәт сүзләреннән башка озын, саулыклы гомер телибез. Чөнки син янәшәбездә булсаң, без дә бәхетле яшәрбез. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез. Төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә, күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын әнкәй туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни. Йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың. Кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Румия Махмутовна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Шулай бит туганнар. Мәңге яшәгез әниләр. Күптән таралыштык, тормыш җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Yıllar kuvabızla yığılmazsa teke kıyada. Yaptırtırlar gitip künillerini, eniler var tuğanı yada. Yaptırtırlar gitip künillerini, eniler var tuğanı yada.
Кирюшкина авылында гомер кичерүче Ахмерова Румия Махмуд кызын 60 яшьлек юбилей тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Риза Мөкәддәсович, кызы Гөлия, аныгы Алина котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Авылның гүзәл чәчкәсен үземнеке итеп яши башлавыма байтак ел узды. Шул дәвердә тормышның төрле ягында туры килде татырга. Тик минем хатыным, ул аңлатып бетерелмәслек көчле рухиясе. Ул гел әйтә торган иде: "Кадерлем, барысын да булдырабыз, ашыкма. Көннән-көнгә мәсьәләләрне шишергә кирәк" дип. Шулай шишә-шишә икәү бергә картлык сафына керәбез. Оныклар шөкер үсеп килә, балалар күңел шатландырып матур яшиләр. Рәхмәт кадерлем барысы өчен дә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп, мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик нык яратам, сөеклем. Җаным, янәшәдә сине тою җитә. Аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши. Синең белән мин бик бәхетле. Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем, гаиләм учагым, селкенмәс тәхетем. Тәкъдирдән язылган син миңа, мин сиңа, пар ак кыш көнләшер бәхетле язмыштан. Кайрылса канатым, айрылсам ярымнан, үләрмен саргайып мин сары сагыштан. Гомерем юлыңда бул миңа терәк, бәхетле булырга бары син кирәк. Мин яратам сине, син мине, бәхет өчен тагын ни кирәк? Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадр-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Әнкәем, сагыш тулы йөрәгеңне кысып, син гомер буе бар авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып, безне тәрбияләп әткәй белән үстердегез. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без хәзер генә аңлый башладык. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны бик яхшы аңлыйбыз. Һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Син булганда безнең тормыш матур. Син бит әле безгә бик кирәк. Туар таңнар әле шиксез булсын, шатлыгы да булсын күбрәк. Кадерле Румия Махмудовна, туган көнегез белән сезне. Һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Ә инде хәзерге җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә бала оныкларыгыз бүләк итәләр. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны. Синдә булган
Туган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләренең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Румия Махмуд кызы Ахмерованы юбилей тантанасы белән котлап, иң җылы теләкләрен якыннары, туганнары Ибрагимова Руфия Мөкаддәсовна, Зимнурова Нурия, Ахмерова Равилә, Нарбикова Нурсинә гаиләләре белән урап алып, бәйрәм кайфын күтәрәселәре килә. Көн сайын көн узганын якыннарың белән бергә булып, матур дөньяда яшәгәч, сизмичә картлык җитә диләр. Тирән картлыкка ерак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладык. Якыныбыз, сеңелебез, апабыз Румия дә бүген юбилеен каршылый. Аның гаиләсе бер кайчан бернигә мохтанмый яши, Аллага шөкер. Без аралашып, бердәмлектә, татулыкта гомер кичерәбез. Алда да Раббым туганлык җебе өзелмәсен иде. Газизыбыз, ул бер кайчан да кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Обраса да гомердә дә уфтанмый, сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп әкренләп яшәп килә. Ул бер эштән дә курыкмый. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кер, тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Туганыбыз 60 яшьлек юбилеен каршылый. Картайыла әкрен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитергә. Аны узып безне әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Румия Махмутовна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Шатлыклы туганы кенең, кояшның бөтен нурларын әйтерсең җыйган кенең. Туган кенең белән котлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, Эшеңнең мәхәббәте яз башын кайтырады.
туган кенең белән котлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Матурин кадерлеген, шатлыклы туган кенең. Кояшның бетен